Ноябрьдан бүтін ил буенча көзге шақырылыш башланды. Россия оборона министрлыгында аңлатуларынча, шақырылыш компаниясы Украинада махсус хәрби операция үткәрү белән бәйле түгел. Бу хакта тулырак мәгълүмат белән таныштыру өчен сүзне Ания Гыйбадуллинага бирәм. Хәерле иртә, Ания. Хәерле иртә, Шулпан. Россия оборона министрлыгы хәбәр иткәнчә, шақырылыш чаралары елдагыча план тәртибендә Россия Федерациясе законнары белән билгеләнгән срокларда үткәрелә. Дөрес, аның вакыты илешчә мобилизация үткәрелү сәбәпле бер айга соңрак башланды. Шунысында әйтергә кирәк, быел хәрби хезмәткә чакырылучылар саны 2021 елның көзе белән чагыштырганда кимрәк булыр дип планлаштырыла. Егетләрне гаскәрләргә җибәрү вакыты дип ноябрьнең 1 декадасы билгеләнгән. Республикада муниципаль районнарда һәм шәһәр округларында 49 шақырылыш комиссиясе эшкә кереште. Татарстанның хәрби комиссары Сергей Погодин Татар-информга хәбәр итүенчә, быел 3000 татарстанлы армиягә алына. Хәрби хезмәткә чакырылучыларның махсус хәрби операция зонасына җибәрелмәве турында аерым басым ясап әйтелә. Чакырылыш буенча алынган хәрби хезмәткәрләрнең хезмәт итү срогы беткәч, алар үзләренең яшәү урыннарына кайта, дип белдерде Татарстанның хәрби комиссары. Чакырылыш буенча тулырак белергә теләүчеләр өчен исегезгә төшерәбез, барлык кирәкле мәгълүмат Россия Федерациясе оборона министрлыгының рәсми сайтында урнаштырылган. Моннан тыш, Татарстан Республикасы интернет порталында Татарстан Республикасы хәрби комиссариаты дигән бүлек бар. Бүгенге менә шулар иде, Шулпан. Бик зур рәхмәт, Ания.